317 حديث 18 حديث عن معاوية مرفوعا معاوية حبارته إياكم والتمادغ فإنه الذبح Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan bir-biringizni maqtovdan saqlanыңыз. Шынныкта bir-biringizni maqtov ул bir-biringizni шалуга, яғни bir-biringizni суюга тең, пишак белән кисүгә тең. Шуңа күрә исламда кешене мактаудан тыелырга кирәк. Бу безнең татар халкында да килә, яғни кешене мактау бу яхшы гамәл түгел. Кешене мактау дигәндә, яғни шушы кеше яныңда булган, шушы кеше ишетеп торганда аны мактарга кирәк түгел. Бу начар гамәл. Ләкин бу кеше яныңда булмаганда аны мактарга ярыймы? Әгәр берәр кардашың ул сине ишетми, яныңда юк, һәм син аның турында башка кешеләргә яхшы сүзләр әйтәсең килә. Менә бу шундый кардашыбыз, машаллах, яхшы, шундый шулай кешеләргә булыша дип ярыймы? Ярый. Монысы киресенчә яхшы гамәл булып тора. Әгәр ул булмаганда, ул ишетмәгәндә аны мактыйсың икән, бу яхшы гамәл булып тора. Ләкин кешене үзе янында мактарга кирәк түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бу аны суюга, аны кисүгә, шалуга тең диде. Баракаллаһу фикум.